19-нчы йөз ахыры, 20-нчы йөз башында татар җәмгыятендә үзгәрешләр вакыты. Бу вакытта җәмгыятькә капиталистик мөнәсәбәтләр үтеп керә һәм шуннан соң инде капиталистик мөнәсәбәтләрнең үсүе, татарлар арасында капиталның барлыкка килүе мәгариф һәм мәдәният өлкәсендә дә үзгәрешләргә китерә. Безнең атаклы билгеле җәдиди уку йортлары ачыла. Без Казанда Мөхәммәдия, Уфада Галия, Оренбургта Хөсәйния, Троицкида Рәсүлия һәм Ишбуй мәдрәсәләрен беләбез. Әмма аннан кала әле татарлар яшәгән бик күп төбәкләрдә мондый мәдрәсәләр эшләп килгән. Авыл җирләрендә дә мондый мәдрәсәләр эшләгән. Кызганча каршы кайберләренең тарихы турында, аларның үткәне турында безнең мәгълүматыбыз юк. Казан артында мондый мәдрәсәләр, атаклы җәдиди мәдрәсәләр Кышкар авылында да булган, Югары Курса авылында да эшләгән һәм әлбәттә инде иң атаклысы авыл җирлегендә эшләгәне ул Ишбуй мәдрәсәсе. Нигездә мондый мәдрәсәләрне Казан артында булган мәдрәсәләрнең тарихын бер күпмедер беләбез, әмма ләкин башка җирләрдәге кайбер мәдрәсәләрнең тарихы әлегә кадәр ачыкланып бетмәгән. Шундый мәдрәсәләрнең берсе тау ягында, хәзерге Яшел Үзән районына керә торган Ак Егет авылында эшләгән. Әлбәттә, аның тарихы турында кызганыча каршы материаллар әлегә кадәр бик билгеле булмады, әмма ләкин аның тарихын күз аларлык материалларны табырга, ачыкларга мөмкин. Бу мәдрәсәне оештыручы кеше чыгышы белән шушы авылдан булган Заһидулла Шафигуллин. Гади генә гаиләдә туган Заһидулла Шафигуллин иртә ятим кала һәм акча эшләү максаты белән Сибир якларына чыгып китә. Һәм менә анда эшләп алган акчасына ул күпмедер байып киткәннән соң, мөмкинлеге булганнан соң туган ягына кайтып мәдрәсә ача. Бу кеше һәм аның энесе тарафыннан башка Сибир якларында да мәдрәсәләр дә, мәчетләр дә ачылган. Мәсәлән, Иркутск шәһәрендә, Томскида балалар мәктәбе ачулары билгеле. 1890 елны ул авылына әйләнеп кайта, мәдрәсә ачып җибәрә һәм бу мәдрәсә ачылган вакытта башка мәдрәсәләрдән бер нәрсәсе белән аерылмый. Ул кадими белем бирә торган мәдрәсә була. Мәдрәсә ачу өчен ул үз акчасында һәм байларның үзенең таныш-белешләреннән дә акча җыйган, хәтта Мәкәрҗәгә барып та акча җыя торган була. Бик авторитетлы кеше, тирә-юньдә аны бөтенесе хөрмәт иткән, хәтта власть кешеләре дә анадан шүрләп торганнар. 1870 елда шундый мәдрәсә Ак Егет авылында эшли башлый. Бу мәдрәсәнең ачылуына шушы авыл кешесе Архангельск ягында сәүдә иткән Закир Ишмөхәммәтов дигән авылдашы да булыша. Аннан 1895 елны бу мәдрәсә зурайтыла, бинасы зурайтыла, чөнки шәкертләр күбәя. 20-нчы йөз башында бу мәдрәсәдә барлыгы 300 шәкерт укыган. Һәм шуның 70-ләбе читтән килеп укучылар була. Бу инде зур сан. Бу шәкертләр барысы да Заһидулла Шафигуллин акчасына яшәгәннәр, аларны ашаткан да, яшәткән да, укыткан да. Һәм бу мәдрәсә тулы бер комплекстан торган, ягъни мәдрәсә бинасы, шәкертләр өчен ашханәләр, шәкертләр өчен чәй эчү бүлмәсе дә, мунча да булган. Киләчәктә язучы булып танылган Зариф Бәшири әтисе белән бу мәдрәсәгә килгәчтен ул шакката. Мин бөтенләй икенче дөньяга эләктем ди. Бу вакытта Зариф Бәшири үзе бу мәдрәсәсендә укый торган була. Ул әтисе белән Ак Егет мәдрәсәсенә имтиханнарга килә. Ак Егет мәдрәсәсенең шәкертләрен ел ахырында ачык имтиханнар уздырганнар. Аны теләгән кешеләр яисә башка мәдрәсә мөгаллимнәре дә килеп бу шәкертләрне имтихан бирүләрен карый алган. Зариф Бәшири дә менә шушы мероприятиягә килгән була. Бу мәдрәсә 2 бүлектән торган. Димәк, беренчесе аның башлангыч һәм аннан соң югары бүлек. Монда башлангычта 3 ел белем алсалар, югары өлешендә инде 7-8 ел белем алганнар. Һәм уку программасына килгәндә, аның үзенең ниндидер аерым уку программасы булмый. 1907 елны Казанда 2нче укытучылар съездында кабул ителгән программа буенча, мәсәлән, Апанай мәдрәсәсенең шәкертләре укый торган программа буенча белем биргән бу мәдрәсә. Һәм нәрсәсе кызыклы, бу мәдрәсәдә айрым предмет буларак шәрик тарихы укытылган. Ягъни монда инде Заһидулла Шафигуллинның үз теләге белән эшләнгән булырга тиеш, чөнки
ул шәрыктә, көнчыгышта сәүдә иткән сәүдәгәр үзенең шәкертләрен дә менә шушы тормышка әзерләргә тырышкандыр, күпмедер. Тагын кызыклы бер вакыйга була шушы мәдрәсә бинасында. 1906 елның 17 гыйнварында бу мәдрәсәгә укытучылар җыела, мөгаллимнәр. Алар мәгариф проблемалары буенча фикер алышырга җыелалар. Һәм менә монда берничә карар кабул ителә бу җыелышның нәтиҗәсе буларак. Һәм шунда карарларның берсе шәкертләр төрле татарларда чыга торган газеталарны укырга, мәҗбүри укырга тиеш булалар. Ягъни алар танышып барырга тиеш булалар. Мәсәлән, Йылдыз, Казан мөхбире, Өлфәт һәм Тәрҗемән газетасын алар танышып, дөньяда барган вакыйгалардан хәбәрдар булып барырга тиеш булалар. Һәм бу газеталар Заһидулла Шәфигуллин аларны үз исәбенә яздырып алган. Һәм менә мәҗлестә катнашучылар алдында шундый бурыч та куела. Ягъни бу вакытта җәмгыятьтә барган үзгәрешләрдә татар халкы бу үзгәрешләрне аңларга тиеш. Ягъни нәрсәләр бара, ничек кабул итәргә. Һәм менә шушларны аңлату өчен алар үз шәкертләрен татарлар яшәгән төрле төбәкләргә чыгарып җибәргәннәр. Мәсәлән, Чистай төбәгенә Лотфулла Булатов белән Мөхәммәд Зариф Бәширов. Ягъни менә шушы язучы буларак танылачак Зариф Бәшири дә чыгып китә. Аннан Тәтешиязенә Җәгъфәр Ибраһимов җибәрелә. Менә Акъегет үзе урнашкан Чар иязендә, анда инде Акъегет мәдрәсәсенең шәкертләре, укытучылары халык арасында аңлату эшләре алып барырга тиеш, халыкны агарту белән алар шөгыльләнергә тиеш була. Һәм менә 1906 елны бу мәдрәсәдә рус класслары ачырга рөхсәт сорап Заһидулла Шәфигуллин мөрәҗәгать итә властьларга. Һәм 1919 елда рөхсәт бирелә рус класслары ачырга. 10 елны инде ачылганчтан ук 84 кеше укырга языла. Бу бик зур сан. Әле тагын да теләүчеләр була, тагын да алар истәмә кичке курсларда уздырырга телиләр, әмма ләкин моңа властьлар рөхсәт бирми. Чөнки күпләп татарларның рус телен өйрәнү шулай аларны бераз шиккә сала. Рус телен бу мәдрәсәдә беренче Әхмәди Гардиев дигән кеше укыта, аннан соң инде Фатих Сәйфи Уфалы дигән кеше. Ул мөгаллим, газеталарда мөгаллим Фатих Сәйфи буларак билгеле. Газеталарда ул шундый имза белән басыла. Һәм менә бу мәдрәсәдә тагын хатын-кызлар өчендә уку йорты, мәдрәсә составында уку йорты ачыла. Заһидулла бай әлбәттә үзе исәбенә ача. Һәм мәсәлән 1913 елгы рәсми документлар буенча бу кызлар мәктәбендә 130 кыз укый дигән мәгълүмат бирелә. Әмма ләкин Заһидулла Шәфигуллинның үз сүзләренә карасак 140 кыз укыган шушы елларны. Әмма ләкин бу сан якынча шулай, ул бераз артып бирок та киметереп тә күрсәтелергә мөмкин. Чөнки кай вакытта бу масштабны күрсәтмәс өчен санны киметеп тә биргәннәр. Якынча күз алдына китерә алабыз, рәсми документларда ул 130 дип күрсәтелә. Тагын ул рус кызлар өчен башлангыч мәктәптә эшли. Ул аны башлангыч мәктәп итеп бирә, ниндидер тулы бер урта белем бирә торган мәктәп итеп рәсмиләштерергә ашыкмый. Чөнки властьларның артык игътибарын үзенә җәлеп итмәс өчен, тикшерүчеләр килеп йөдәтмәс өчен ул шулай эшли. Кызлар мәктәбе белән аның кызы Әсма җитәкчелек итә. Әсма инде ул рәсми җитәкче түгел, әмма әтисенә булышып, менә шушы укыту процессларында ярдәм иткән ханым. Аннан соң 13 елны ул Якуб Хәлилигә кияүгә чыга, Казанга китә, күчеп китәләр. Һәм Әсма үзенең бар бирнәсен менә шушы Сөембикә журналын чыгаруга тота. Алар бик озак вакыт Якуб Хәлили белән бергә бик әйбәт Сөембикә журналы чыгаралар. Хатын-кызлар өчен һәрбер өлкәне яктырткан журнал эшләп килә. Бу мәдрәсә нәрсәсе белән үзенчәлекле, ул бу буйлар идеясын үзенә алган һәм
Менә хәтта документларда да Заһидулла Шафигуллинны шуның белән гаеплиләр, чөнки ул бубыйлар идеясын үткәрә дип. Аның мәдрәсәсендә укытучыларның да күбесе бубый мәдрәсәсен бетергән кешеләр була. Мәсәлән, Зәйтүнә Фәхри Юлматова дигән ханым, танылган журналистка, беренче татар журналисткасы Фатыйма Фәридә дә белем алганнан соң, аннан бубый мәдрәсәсендә укый һәм менә шушы Акъегет мәдрәсәсенә укытучы булып, мөгаллимә булып килә. Тагын менә Мәнбәгөл Адылова шулай ук бубый мәдрәсәсен тәмамлый. Хәтта менә бу ханымны ниндидер гаепләүләр дә була, тикшерәләр, тикшергәннән соң бернинди гаеп тапмаганнан соң ул бубый мәктәбен бетергән дигән шундый бер гаеп рәвешендә күрсәтәләр. Һәм тагын Мәрьям Зәйнуллина дигән яшь кенә кыз, ул авылдашы Якуб Хәлили киңәше белән бик яшь кыз менә шушы мәктәпкә килә һәм менә шушы мәктәптә укытып, улардан соң атказанган укытучы булып җитәкчелектә эшли. Якуб Хәлили үзе ишбубый кешесе. Ягъни менә шушы Акъегет мәдрәсәсенең бубыйлар белән эшлекле шундый мөнәсәбәт була. Алар бер-берсе белән фикер алышып, бер-берсе белән тәҗрибә уртаклашып яшәгән ике мәдрәсә. Бу Акъегет авылы мәдрәсәсе ул тау ягының җәдид үзәге дип атай алабыз. Монда ул мәгариф проблемалары белән шөгыльләнми, менә шушы иҗтимагый һәм җәмгыятьтә барган үзгәрешләрдә дә ул үзәктә тора. Без бу мәдрәсәне тау ягыны гына түгел, гомумән татар дөньясының мөһим бер үзәге, мөһим бер уку йорты дип атай алабыз. 20-нче йөз башында бераз аның шәкертләре кими, әмма ләкин бу аның популярлыгы кимү белән аңлатылмый. Бу вакытта тау ягындагы башка авылларда да шундый мәдрәсәләр ачыла башлый. Цензура документларында Акъегет мәдрәсәсе турында әйтелә. Татарның инде үз милли университеты булдырылды дигән фикер әйтелә. Ягъни Акъегет мәдрәсәсе мисалында татарның милли университетын күрәләр. Тормыш үзгәргәч, вакыйгалар бөтенләй икенче якка киткәч, бу мәдрәсәнең язмышы бик кызганыч тәмамлана. Ул инде мәдрәсә бинасында Совет мәктәбе булып үзгәртелә. 1929 елга кадәр эшли һәм бина туза. Бина тузганнан соң инде тернәкләндерергә, төзәтергә мөмкинлек булмый. Аның уку әсбапларын Норлат мәктәбенә алып китәләр һәм шулай итеп мәктәп Акъегет шаулап торган Акъегет авылындагы җәдид үзәге инде юкка чыга. Акъегет авылында бары тик 4 еллык мәктәп кала. Акъегет мәктәбе мисалында без 19-нчы йөз ахыры 20-нче йөз башында татар тормышының, татар мәгарифенең үсеш дәрәҗәсен, аның югарылыгын күрә алабыз. Халыкның йөзен нәрсә билгели? Халыкның йөзен әлбәттә аның мәдәнияте, аның мәгарифе билгели. Менә шушындай уку йортлары безнең татар халкының йөзен күрсәтә торган билгеләр һәм без аны өйрәнергә һәм аны күрсәтергә тиешбез.